Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Тур эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 9 февраль, чәршәмбе. Бүгенге иртәбезне яшүсмерләр һәм яшьләр өчен файдалы булган мәгълүматтан башлыйбыз. Башкалабыз Казанда капитаннар берләшмәсе төзелде. Аның әгъзалары 10-11 сыйныф укучылары һәм студентлар өчен эшмәкәрлек фикерләвен һәм лидерлык күнекмәләрен үстерүгә юнәлдерелгән чаралар уза. Белем бирү программасының төп максаты илнең интеллектуаль һәм эшмәкәрләр элитасын тулыландыру. Капитаннар берләшмәсенә ничек эләгергә? Бу турыда тулырак бүгенге кунагыбыз Казан шәһәрендә капитаннар уку-укыту программасы җитәкчесе Арслан Гәрәев белән фикер алышырбыз. Исәнмесез, Арслан, хәерле көн. Исәнмесез. Әйе, менә ничәшсәң, шуны урырсың ди безнең халык мәкале. Чынлап та менә икътисадыбызны алга таба үстерү өчен, әлбәттә инде яшьтән үк эшмәкәрлек сәләтен үстерергә кирәк. Һәм инде әлеге вазифа белән, әлеге максат белән нәкъ менә сезнең капитаннар берләшмәсе шөгыльләнә икән. Аңлатып китегезче, нинди берләшмә бу һәм чынлап та менә ничек итеп безнең яшьләребез анда керә ала? Хәзер тиз генә аңлатып үтерәм сезгә. Безнең хәзерге вакытта берләшмәдә күбесенчә студентлар укый. Беренче һәм икенче курс студентларның алар идарә, икътисад һәм финанслар институтында укыйлар. Аларның махсус предпринимательство, эшмәкәрлек дигән направлениедә укыйлар. Алар өчен махсус ясалган направление. Аңлатып китикче, монда менә мәсәлән филолог тик шәйме, яисә ул табиб ти, менеджмент ягына укыйлар. Менә кем тели, алар килеп укый алалар. Һәм инде бу елны безнең шундый очрак булды. Бер студент, ул укыды беренче курс врачка, табибка. Һәм инде икенче курста ул уйлады: "Юк, мин капитаннарга барасым килә" дип. Һәм инде бер курс укыгач, безнең оешмага күчте. Идара икътисадка, идара икътисад һәм финанслар институтына күчте. Һәм инде барысы да яхшы. Безнең белән бергә бара. Аңлашылды. Һәм димәк инде менә 10-11 сыйныф укучылары өчен дә әлеге мәгълүмат файдалы дип әйттек без. Алар ничек эләгә алар? Хәзерге вакытта без инде мәктәпләрдә эшмәкәрлек клубларын ачарга җыенабыз. Һәм инде без берничә мәктәпләр белән инде сөйләшеп барабыз инде шуның турында. Һәммәдә без инде конкурс үткәрәбез. Эшмәкәрлек идеялар конкурсы. Россиянең капитаны Россия дип атала. Әйе, менә аның турында тукталып китмәкче идек. Чынлап та 3нче ел рәттән Капитаннар хәйрия фонды Россия капитаннары бөтен Россия эшмәкәрлек идеялары конкурсын үткәрә икән, әйеме? Нинди идеяларны кабул итәсез? Бар идеяларын кабул итәбез. Һәм инде хәзерге вакытта сез сорасагыз, кайсы идея күбесенчә мәктәптә укыган балаларның башларында бар дип инде. Алар күбесенчә үзләренең дизайн одежданы тәкъдим итәләр инде. Һәм инде бәлки берәр инде онлайн магазин сату магазиннарын тәкъдим итәләр. Аларның арасында бар кайбер IT проектлар. Әмма дә ләкин инде менә шушы мин сөйләгән проектлар инде иң алда баручылар. Һәм инде иң күп сан шушы проектлар җыя. Һәм менә бу бәйге башланып кына киткән һәм хәзерге вакытта Белүемчә 27 февральгә кадәр сез әлеге идеяларны кабул итәсез. Шартларын аңлатып китсәгезчә, кайда, кемгә мөрәҗәгать итеп була, ничек итеп үз идеяңны тәкъдим итәргә була? Бик җиңел. Сез инде бу конкурс балаларга башланган, мәктәптә укыган 10-11 класста укыган балаларга. Алар инде интернетта Капитаны Россия дип конкурс дип эзлиләр. Беренче без аны экранда да күрсәтеп китик, әлеге сайтларны. Һәм инде шушы сайтка кергәч, алар теркәләләр инде. Ада исем, фамилия, үзләренең шәһәрдә яшәгән шәһәрләре һәм идеяның проекты. Проектның идеясы инде. Ягъни. Һәм инде шуннан соң беренче этап үтте, һәм көтәргә кирәк инде икенче этапның башлануын. Аның белән бала белән инде хәзер ничектер связьга чыгалар. Шулар белән инде аның проектын тагын да яхшыртырга ничек уйлыйлар инде безнең проектның модераторлары. Димәк, инде әти-әниләре белән дә уйлап эш итә алалар монда, әйеме? Димәк, инде фантазияны эшкә җигеп, бары үзеңнең иң яхшы идеяңны тәкъдим итәргә кирәк. Һәм инде бәлки кызыксындыру максатыннан әйтеп китик, нинди бүләк каралган әлеге идеяларны тәкъдим итүчеләргә? Беренче урын алган мәктәптә укыган балага инде без бүләк итәбез 100 000 сумлык сертификат Россиянең уку йортында укырга. Димәк, Россиянең
барлык димәк уку йортларында күрү мөмкинлеге бар, әйеме? Күп анда безнең Мәскәүдәге уку йортлары, Казандагы һәм инде калган шәһәрләрдәге уку йортларында укырга. Димәк, тагын бер кат аңлатып китәбез. 27 февральгә кадәр нәкъ менә без күрсәткән сайтка кереп, үзеңнең идеяңны тәкъдим итәргә кирәк. Без әйтеп киттек, менә бу Казанда, бу бит инде Россия күләмендә капитаннар берләшмәсе эшләп килә, әйеме? Һәм ул күптән түгел Казанда да эшли башлаган. Хәзерге вакытта ничә кеше биредә шөгыльләнә? Биредә инде хәзер 40 кеше шөгыльләнә. Беренче курста безнең 20 студент бар, һәм инде икенче курста шулай 20 студент бар. Хәзерге вакытта мин әйтүемчә инде без мәктәпләр белән сөйләшәбез. Безнең инде берләшмәне 100 кешегә ел ахырына хәтле үстергә җыенабыз. Төгәл кем проектлар ясый, кем инде проектларны алып бара, шушы кешеләр 100 кеше булырга тиеш дип уйлыйбыз. Аннан соң сезнең әле ВКонтакте шилтәрендә дә үзегезнең сәхифәгез бар, димәк инде безне хәзерге, бәлки инде безнең балалар бу минутларда мәктәптә белем алалардыр, әти-әниләре һәм дәвәтиләре безне карый торганнардыр. Алар да инде үзләренең балаларына аңлаталар, димәк капитаннар берләшмәсе эшли, һәм анда теркәлү һәркемнең кулыннан килә торган эш икәнен. Бик зур рәхмәт, Арыслан, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, һәм инде чынлап та без иң шәп идеяларны көтеп калабыз 27 февральгә кадәр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. 9 февраль бәйрәмнәргә бай. Бу турыда көннең истәлекле вакыйгалар календареннан карап белербез. 9 февраль халыкара стоматологлар көне. Теш табибларының 9000 ел элек булулары турында тарихи мәгълүматлар саклана. Чама белән шул елларда ук теш сызлауга каршы теш бораулау ысулында кулланганнар. 1923 елның 9 февралендә Россиядә гражданлык авиациясы барлыкка килә. Беренче очу Мәскәү белән Түбән Новгород арасында була. Һава юлының озынлыгы 420 километрны тәшкил итә. Шулай ук бүген халыкара пицца көне. Неапольдә уйлап табылган пицца башта ярлылар ризыгы дип санала. Бүгенге көндә төрле эшлектән торган көлчә итальяннарның милли горурлыгы. Дөнья буйлап киң таралган, иң яратып ашый торган ризыклардан санала. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, тур эфирда тапшырыбызны дәвам итәбез. Җәй җитүгә яшьләр күңеле сәләт лагерына ашкына. Заманалар үзгәрде, хәзер сәләт ел дәвамында эшли торган хәрәкәт. Һәм 17 февраль көнне ул барлык сәлкешләрне, әйдаманнарны, гомумән сәләт дөньясына битараф булмаучыларны зур чарага чакыра. Он 17 февраль көнне 7-нче Сәмрух ел премиясын тапшыру тантанасы узачак. Анда ел дәвамында сәләт хәрәкәтендә актив катнашучы балалар һәм яшьләр, берләшмәнең проектларын гамәлгә ашырырга ярдәм итүче партнерлар, сәләтлеләр һәм уңышлы инициатива авторлары бүләкләнә. Чара турында тулырак студиябыз кунагы Аяз Ханафинсиләр. Аяз, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр. Чынлап та менә бу премияны түземсезлек белән көтеп алалардыр барлык балалар һәм сәлкешләр. Һәм инде зур тырышлык күрсәтеп, нәкъ шушы Сәмрух кышын үз кулларында тотарга телиләрдер. Аңлатып китегезче, менә монда кемнәр җиңү яулый ала?
Беренчедән, Самрух ел премиясы ул безнең шундый зур Оскар дип әйтергә була. Һәм анда менә Оскарга кешеләр омтылган шикелле, безнең дә барлык сәл кешеләр, әйдәманнар анда омтыла. Анда безнең күбесенчә безнең активистлар, остазларыбыз, әйдәманнар, баш җитәкләр, барлык сәләт хәрәкәтендә булган активистлар катнаша. Кем җиңүгә лаек, ансын инде без сайлап алу этапларында белдек һәм менә халыкка күрсәтербез менә шул кешеләр, нәкъ менә шул Самрух ел премиясында. Безнең 7 еллык тарихта инде без 40-тан артык кешене бүләкләдек, 400-дән артык финалист булды һәм һәр елны без мөмкинлекләрне зурайтырга тырышабыз. Мәсәлән, бу елны да инде безнең 14 номинация, безнең әле 7 ел арасында бер тапкыр да аның хәтлек күп номинация булганы булмаган иде гомумән. Менә мин нәрсәне яратам, әйме, сәләтлеләр киләләр алар, әйме, сәләттә булган кешеләр. Аларның һәр вакыт күзләре белән янып, ышкынланып сөйлиләр алар, һәм чынлап та бик кызык итеп сөйлисең, Аяз. Әйтеп киттең, менә нинди таләпләрдән чыгып сайлап алдыгыз әлеге номинациядә җиңүчеләрне? Кызганычка каршы мин үзем жюрида булмадым һәм ничек алганнарны әйтә алмыйм, әмма дә ләкин анда бик күп төрле критерийлар бар. Ул шулай, мәсәлән, берничәсен булсын ди ул, беренчедән әлбәттә сәләттә ел дәвамында катнашуың, икенчедән ул синең уку буенча ниндидер җиңүләрең һәм өченчесен, теге иң төбен дип әйтеп инде, ул әлбәттә татар телен белү. Демәк, иң төп таләпләр шушылар. Әмма дә ләкин һәр номинацияның анда 5-тән 8-гә хәтле критерийлар бар һәм алар һәр берсе номинациядан карап билгеләнә. Демәк, тагын бер кат кабатлап әйтик, 17 февраль көне Пирамида залында Самрух ел премиясын тапшыру тантанасы уза. Барысын да шунда бик көтәбез. Тамашачылар арасында сорау тугандыр, менә без инде видеодан да күрдек. Җиңүчеләргә менә без инде Оскарда бит инде төрледән-төрле сыннар бирәләр. Менә сезнең дә ул Самрух кошы. Ни өчен әлеге кош? Ни өчен әлеге кош? Моның берничә сәбәбе бар. Беренчедән, нәкъ менә сәләт киңлегендә Самрух кошы ул безнең теге рухи башлангыч дип әйтик. Безнең элекке төрки дөньяны һәм сәләт дөньясын шундый элемтә коручы билге. Һәм икенчедән, әгәр дә игътибар итсәгез, Самрух кошның канаты җәелгән. Һәм ул менә шул безнең мөмкинлекләргә, үсешкә алып бара торган көч дип әйтик. Һәм гомумән алганда сәләттә Самрух кошы бик популяр. Мәсәлән, безнең сәләт гайрәт аланының да символы ул Самрух кошы. Һәм әгәр дә сез безнең сәләт биләр форумда булганыгыз бар икән, безнең форум территориясының нәкъ үзәгендә зур Самрух кошы тора. Менә бит. Бик үзенчәлекле икән. Аннан соң менә бу Самрух премиясын тапшырганнан соң сезнең инде бер ел тәмамлана һәм икенче ел башлана. Менә шундый бер ничектер аерып торучы вакыт аерылмы. Әлбәттә, ул безнең өчен Нәтиҗә ясау һәм инде сез 2022 елга зур планнар белән аяк басасыз, шулай бит? Планнарыгыз турында да сөйләп китсәгезче. Хәзерге вакытта без бик актив рәвештә әзерләнәбез безнең җәйге кампанияга, аланнарыбызны әзерлибез. Бу елны безнең ялгышмасам 24-тән артык алан яисә лагерь каралган. Бөтен Россия дип әйтәм, Татарстанның барлык районнарында булачак. Әгәр дә теләк бар икән, тиздән бер-ике атнадан без инде үзебезнең гариза бирү кампаниясын башлыйбыз. Һәм әмма дә ләкин икенче теге проектлар ягын карасак, хәзерге вакытта безнең менә 17-се узачак Самрух ел премиясы, аннан соң инде безнең иҗади проектлар башлана дип әйтим. Ул да булса сәләткә нур булган йолдызлар конкурсы. Шул ук вакытта безнең язгы каникулларда шулай балалар өчен уку-укыту программалары каралган, яисә безнең сессиялар һәм шулай ук күчмә мәктәпләр дип әйтим. Күчмә мәктәпләр, аннан соң инде җәй башлана, җәй инде безнең әлбәттә инде бу төрледән-төрле форумнар белән истә кала. Форум, Алла бирсә, бу елны шулай ук рәвештә булачак. Инде барлык балаларыбызны сәләт лагерында көтеп калабыз. Һәм инде җәйләрен, һәм инде җәй генә түгел, монда бит инде әйтеп киттегез, язда, көздә, хәзер инде сәләт ел дәвамында эшли торган хәрәкәт, димәк инде һәрбер кеше үзенә кирәклесен таба ала.
Әйе, әлбәттә, әгәр дә теләгегез бар икән, сез сәләт йортына килеп, һәрбер безнең белгечләргә мөрәҗәгать итә алалар һәм без барысында сөйләргә, барысында әйтеп бирергә һәрвакытта да әзер. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, Аяз. Һәм әлбәттә барлык яшьләребезне, барлык балаларыбызны сәләт лагерендә көтеп калабыз. Ә инде 17 февраль көнне безнең Сәмрух ел премиясын тапшыру тантанасына көтәбез. Уңыш ачкычы һәрберебезнең үз кулында, тырышык һәм бары алга барыйк дигән изге теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның җат төркеме сезнең белән саулашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Uzak